Изгәнсеңдер инде. Мин сине бик Кичә Роза Хәбибуллинаның Мулла килене повестеннан сәхнәләштерелгән өзекле башланды. Роза апаның геройлары райондашларыбызның прототиплары, мөслим кешеләре. Роза апаның тасвирлау, сурәтләү теле дә бик матур. Моны әсәрдәге өзекләрдә исбатлый. 2005 елда яшьлегем серләре повесте әсәре казанлыкларында басылган шул безнең әдәби җәмәгатьчелекнең игътибарын шунда ук җәлеп иткән иде. Үзенең теле белән, теле инде мөслим теле, шундый мамыклы, бай тел, сурәтле, образлы тел. Һәм аннан соң ул шуннан да менә аны озакта үтми язучылар берлегенә алдык. Һәм аннан соң ул безнең шуны аклады. 90 яшь, ул бүген сафта, бүген актив тормыш позициясе белән яши. Һәм шунысы соклангыч, шушы яшьтә дә ул үзенең теге әйтәләр бит икенче сулышы ачылган кебек иҗат итә. Бер артлы китаплар чыгара. Мин ихлас күңелдән Роза апаны татар хатын-кызларның зәвыклы затын шушы матур юбилей белән ихлас күңелдән котлыйм. Бәйрәме белән тәбрик итеп район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов Роза апага район башлыгының котлау адресын истәлекле бүләк тапшырды. Бик күп кенә язучыларыбыз, каләм осталары мөслимгә килеп фикер алышалар. Алар үзләренең мөслимнең матурлыгын күреп, аның халкының саф татарча сөйләшкәнен күреп, үзләренең иҗатларын баеталар дип әйтергә кирәк. Һәм шул вакытта без инде үзебезнең районыбызда эшләп килгән һәм бүгенге көндә дә иҗат иткән үзебезнең шагыйрьләребез, каләм осталары белән очрашып, алар инде төрле матур киңәшмәләр, түгәрәк өстәлләрдә фикер алышалар. Роза апага ихлас теләкләрен Казан, Йорчаллы, Әлмәт шәһәрләреннән килгән язучылар, район мәгариф идарәсе хезмәткәрләре дә җиткерде. Татарстан язучылар берлеге рәисе Аркаил Зайдулла яшь буынга милли тәрбия бирү, татар әдәбиятын үстерүдә халыкка танытуда куйган хезмәтләре өчен Тойгылды мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Рушания Дәүләтовага, шагыйрь Рүзәл Минхаҗевка рәхмәт хатлары тапшырды. Бәйрәм чарасын Шәмсия Җиһангирова башкаруында гомерләр үтмәгән җыры һәм район үзешчәннәренең чыгышлары бизәде. Әдәби музыкаль кичә Ләйсән Хаҗиева башкаруындагы бәхетле картлык җыры белән төгәлләнде. Бу җыр чын мәгънәсендә Роза апага атап язылгандыр төсле. Бәхетле картлыкта гомер кичерүче язучының янәшәсендә кадерле балалары, әбием дип өзелеп торучы оныклары, оныкчыклары бар. Язучы кызы булу бик кызык. Ул аның беренче итеп язган әсәрләрен без укыйбыз. Безгә әлбәттә ошый. Аның бигрәк тә миңа Калмырза дигән әсәр аның ошый. Лакиленә аның персонажларының прототипларын беләбез без, шуңа бик аеруча кызык була безгә укырга аның әсәрләре. Безгә инде мине уйлыйм, үзебезгә бик бу тормышта Роза апаны шулай безнең алда килеп, шулай барлыкка килүе бер зур бәхет дип уйлыйм. Шушы Роза Шакированың аркасында бик нык өйрәндек. Рус теле әдәбиятын, грамматикасын төпләй торып укыдык. Һәм бүгенге көндә дә бик кулланабыз шул белемнәр белән. Күп санлы китаплары, мәгънәле әсәрләре белән танылган язучыларның берсе гомерен балаларга багышлаган мактаулы укытучы ул Роза Хәбибуллина. Мин hiç de uylaudan toxtamıyorum. Әле уйлыйм, bu юбилейлар үткәннән соң ихтимал олы яшьтәгеләр ни уйлый микән, аларга дөньяда кызык бар микән, ничек яшиләр микән дигән сорау бөтен кешене борчый. Һәм мин шуңа шулай дип атап, бәлки әле берәр әйбер язармын. Чөнки мин 90 яшьтә булсам да, дөнья бик матур, дөньяда яратып яшим. Әдәби кичәне район үзешчәннәренең чыгышлары бизәде. Котлаулар, бүләкләү мизгелләрендә үрелеп барган чара бер тында үтеп тә китте. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.